Тапшыруның алдагы кытлау хаты Балакова шәһәренә оча. Бүген үзләренең 40 яшьлек юбилейлы туган көннәрен Иске Мастяк авылында туып үскән хөрмәтле якташларыбыз Нугаев Фәргать Рәшит улы һәм бер туган игезәк энесе Нугаев Фәһим Рәшит улы каршылыйлар. Аларны матур гомер тантаналары белән ихластан Фәргатьнең яраткан тормыш иптәше Гөлнара, улы Данис, әтиәниләре, дуслары һәм барча туганнары да кытлыйлар. Ир-ат. Бу бөек исемне әлбәттә бик сирәк кешеләр генә лаеклы килеш күтәреп чыга ала бу тормышта. Ир-ат, димәк ул көчле. Ир-ат, димәк ул ышанычлы булырга тиеш. Минем яраткан тормыш иптәшем шундыйларның берсе булып чыкты. Бүген аның юбилее хөрмәтенә мин иң беренчедән кайнана-кайнатама, аларның тәрбияле лачыннары өчен рәхмәт укыр идем. Фәргатем армия сафларыннан бирле хәрби хезмәткәр булып эшли. Менә инде 20 ел хезмәт итеп, ул лаеклы ялга чыгарга вакыт җиткерде. Бик сабыр, акыллы, үз тормышын үзе әйдәп баручы. Минем таянычым, әти-әнисенең горурлыгы, улының үрнәге, дусларына һәм туганнарына ышанычлы якын кардәш тә була ала ул. Сөекле ирем, синең хакта кайсы ягыңны алмыйм, гел мактап кына сөйли алам. Син авылда туып үскәнгә бик эшчән, кулларыңнан гөлләр коела торган ир-ат. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм. Бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Бәйрәмеңдә ярату сүзләремне дә ишет. Озак еллар торгач, гаиләдә мәхәббәт хөрмәткә күчәдиләр. Без байтак еллар яшәсәк тә, мин һаман сиңа гашык булып яшим. Ниләр генә булмасын, арабызда нинди генә мөнәсәбәтләр булмасын. Фәргать гомер буе мине аңлый алган иң беренчедән якын дустым, яраткан кешем булды. Мин аңа мең рәхмәтле, чөнки гомеремнең бизәге балаларыбыз өчен ул чын әти була алды. Ул һәр вакыт безнең нык терәк, нык таяныч. Без аны хөрмәтләп, ихластан сөеп яшибез. Кадерлем, рөхсәт ит юбилеең белән кытлап, иң мөһиме нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр Алла бирсә. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакытта яратып, хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Әллә синең күзең, әллә назлы сүзең гомерлеккә сеңде күңелгә. Син гомерем буе минем алтын нурым, ал кояшым тормыш күгемдә. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй, сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Бу тормышның җил давылларыннан юлларымда саклап баручым. Кайгы шатлыгымны уртаклашып, ай кояштай балкып янучым. Сөям сине, әле ярый син дөньяда бар җаным. Фәргать дигән исемеңнән ишеткәч уйный каным. Син минем бәхет шәшәгем, син кыю бөркеткәем, син миңа күктән язылган иң олы бәхеткәем. Хөрмәтле Фәгим, сине дә ихластан, икегезгә бер булган бәйрәм белән кытлап бар изге теләкләребезне җиткерәбез. 40 яшь ул, 40 төрле мөгъҗиза белән бәйле. Бер кайчан да бозылмасын якыныбызның хәле. Алда бик күп юбилейлар икәүләп каршылагыз. Бер туганнар, бик якыннар, ерагара булмагыз. Тормышыңда сине көтсен бары уңышлар алда. Синең өчен сайрасынчы сандугач салкын таңда. Хөрмәтле иратлар, Фәргать һәм Фәһим, без дә бу матур теләкләргә кушылабыз. Юбилейларыгыз мөбарәк булсын. Алда махсус Фәргатькә дип Гөлнара сайлаган җыр яңгырар. Кабул итеп алыгыз. Яңа көннәр туасы
Шатлыкларга гына теренеп, сен булганга тормыш күгемдә, бәхет балкый минем йөземдә. Кадерлем, кадерлем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Кадерлем, кадерлем, яшигәл гел бергә, бәхет шатлыкка теренеп, сөйүп һәм сөелеп бу җирдә. Балаларым өчен зур рәхмәт, пар канатлы булу ирәхәт, бергә үтик тормыш юлларын, озын гомер бирсен Ходаем. Кадерлем, кадерлем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Кадерлем, кадерлем, яшигәл гел бергә, бәхет шатлыкка теренеп, сөйүп һәм сөелеп. Кадерлем, кадерлем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Кадерлем, кадерлем, яшигәл гел бергә, бәхет шатлыкка теренеп, сөйүп һәм сөелеп бу җирдә. Кадерлем, кадерлем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Кадерлем, кадерлем, яшигәл гел бергә, бәхет шатлыкка теренеп, сөйүп һәм сөелеп. Кадерлем, кадерлем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Кадерлем, кадерлем, яшигәл гел бергә, бәхет шатлыкка теренеп,